Татар информ 1990 жылдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Хәерле көн, исәнмесез Раза Калиевна. Узган елны Татарстан дәүләт архивы фондларында 885 аеруча кыйммәтле документ ачыкланган. Менә бу документлар турында сөйләшүдән башлыйсы килә безнең әңгәмәне. Бу нинди документлар һәм ни өчен алар аеруча мөһим дигән кыйммәткә ия? Хәерле көн бөтен безнең тыңлаучыларга. Матур көннәр булсын бүгенге көндә безгә. Сез дөрес әйтәсез. Без былтыр беренче мәртәбә тарихта башлап җибәрдек яңа эшне. Безнең муниципаль берәмлекләрдә архивлар арасында мондый аеруча кыйммәтле документларны ачыклау һәм сайлап алу кампаниясе белән. Ул 40 архив катнашты безнең бу эштә, 45 район безнең, калганнары төрле ниләр белән, чаралар белән катнаша алмады. Бу эшләр арасында без иң күбен колхоз авыл хуҗалыгы артельләренең җирдән файдалану өчен дәүләт актлары тәшкил итте. Әгерҗе, Свияжск урманчылыклары картлары, коллективлаштыру һәм Бөек Ватан сугышы елларындагы эвакуацияләнгән гражданнар исемлеге, Куйбышев ГЭС төзелеше белән бәйле рәвештә су басу зоналарын халыкара күчерү турында документлар зур бик кызыксыну уятты кешеләр арасында. Спас рус педагогика техникумы үз исемене белән аталган өчен зур рәхмәт сүзләре белән язылган Надежда Крупскаяның хаты 1929 елда җибәрелгән хат. Сирек үзен телендә, гарәп графикасында фронттан язылган хатлар һәм башка бик күп кызыклы документлар бар. Biz аларны ул документларын бүтән исемлеген теркәп, безнең үзебезнең комиссиядә карап, экспертлар аңа бик зур бәя биргәннән соң, алар безнең фондка иң кыйммәтле документлар булып килеп керделәр. Инде аеручы кыйммәтле документлар сайланганда архивчылар профессиональ критерийлар белән карап, аларны үткәреп җибәрәләр. Безнең цифрлаштыру алып барыла. Бу документлар бүгенге көндә без аларны электрон рәвешкә күчерәбез һәм безнең бердәм информацион системабызга һәрбер ул документның образын теркәп, бүтән кешегә күрсәтә торган дәрәҗәгә китереп бирәчәкбез быелда. Әмма архивларны тулыландыру өчен ни дәрәҗәдә оештырылган булдыр? Беләбез, сез махсус акция уздырдыгыз, бүләге төкүннәре. Әмма менә бу акцияләр генә архив фондларын тулыландыруны канәгатьләндерә аламы? Юк, әлбәттә, ул акциялар бик кирәк, чөнки безнең халык арасында семейный архивы, безнең һәрбер семьяның үзенең архивы бар, үзенең ниндидер матур документлары бар, бик кызыклы фактлар бар. Һәм инде без аларны үткәргән вакытта безгә бик кызык документларны да тапшырдылар кешеләр. Мәсәлән, Ирина Донская безгә тапшырылды, ул бик танылган режиссер, җәмәгать эшлеклесе Станислав Сергеевич Говорухинның фотографияларын алар бергә укыганнар, бергә эшләгәннәр һәм инде ул документлар, ул фотографиялар, фотосурәтләр бер җирдә дә юк. Бүгенге көндә алар безнең архивта саклана. Тагын мәсәлән Фикрәт Табиевның улы былтыр безгә бик күп үзенең документларын тапшырып китте. Анда бик аеруча кызыклы документлар бүгенге көндә тарихчылар эшне алып баралар. Инде без киләчәктә ул документлардан бер бик матур китап чыгыр дип уйлыйбыз. Һәм инде безнең Аяз Гиләжевның иҗатын документлары, әсәрләрнең кул язмалары, танылган татар язучысының Марс Шабаевның шәхси архивын иҗат һәм хезмәт эшчәнлеген документларын тапшырдылар. Һәм инде безнең тагын да бу юнәлештә үз урыны киләчәктә зурайтабыз. Без бүгенге көндә һәрбер безнең җитәкче булып эшләгән 1920 елдан башлап бүгенге көнгә хәтлек Татарстанның 100 еллыгына багышланган һәрбер оешманың җитәкчесе, министрлык буламы ул, ведомство буламы ул, зур оешма буламы ул, алар белән үз коллекциясын тулыландыру буенча договор нигезендә эшне башлап җибәрдек инде. Һәм инде безнең бар үзле кешеләр арасында төрле бик белгечләр, ниндидер
қызықлы ішлер ішленген кішілер һәм инде наградаларға лайыклы булган кішілер, инновацион ниләр ниндидер уйлап тапкан кішілер, аларның белән бергә шулар белән договорлар тизеп, без аларның коллекцияларында үзебезгә алырбыз, документларын алырбыз дип шул эшне башлап җибәрдек. Бүгенге көндә хатлар бөтен кешегә дә китте. Һәм инде һәрбер җитәкче белән аерым безнең архивчылар һәрбер җитәкче белән аерым эшне алып барып, аларны үзебезгә документларын тапшыру буенча эшне алып баралар. Әлбәттә, бик актуаль булып кала документларны электрон рәвешкә күчерү. Менә бу эш ни дәрәҗәдә хәзер башкарыла? Тагын ничә документ былтыр күчерелде электрон рәвешкә? Күпме саклалып бара? Ул эш безнең бик зур күләмдә бүгенге көндә алып барыла. Без 73 меңнән артык берләмлек күчерелдек. Шул хисаптан безнең КПСС, дәүләт хакимияте һәм идарә органнарының норматив хокукый документларын сканерлау төгәлләндереп бетерәбез инде эшне. Агымдагы елда безнең 23,515 берләмлек электрон рәвештә күчерелде. Бу безнең 4 миллионнан артык бит булып чыга. Бу Эйфелева башнядан әз генә зуррак булып чыга. Без аларны бер-берсенә бастырып куйсак. Менә дәүләт программасы бар безнең 2016-2020 елларга хәтле. Анда да безнең акчалар каралган аңа, һәм инде анда да без 13819 берәмлек, бу 4 миллион 700-дән артык бит. Аеруча кыйммәтле документлар электрон рәвешкә күчерелде. Һәм инде безнең быел кино, аудиовизуаль документлар 2000-нән ярым бобиналарны без электрон рәвешкә күчерербез дип уйлап киләбез. Бу 1096 берәмлек булачак киләчәктә. Һәм инде без үзебездә страховой фонд дигән әйберне ясарга тиеш. Ул микрофишларга документларны күчерәбез без. Бу тагын 4725 берәмлек, 700 меңнән артык бит булачак. Һәм инде микрофильмнар. Бу бик зур эш, микрофильмнар өчен аерым аппаратура кирәк, аларны күчерү өчен, һәм инде аерым белгечләр кирәк. Быелгы елда инде без аларны эшлибез, киләчәктә дә шуны дәвам итәрбез дип уйлыйм. 6238 берәмлек, бу 1 миллион 600-дән артыграк бит булачак инде. Дәүләт архивына барлыгы 158 4428 дәүләт архивына барлыгы 158 берәмлек документлы бүгенге көндә цифрлаштырып бетерелде. Бу былтырга караганда 2 мәртәбә артык. Былтыр безне 2,7% булса, быел без 4,9%-ка чыктык. Гөлнара Закариевна, менә без архивның инде кыска документлары белән сез әзерләгән басмалар аша таныштыкларга ияләнгән. Менә былтыр нинди басмалар әзерләп чыгардыгыз? Безнең инде беләсездер, үзебезнең бик яхшы журналыбыз, фәнни документтар журнал чыга. Бу гасырлар авазы, Яховиков русча әйтәбез. Анда 100 еллыгын безнең былтыр 100 еллык юбилейбезне без билгеләп үттек. Анда Татарстан Республикасының архив хезмәтенә 100 еллык басмаларына багыштаган бик күп ниләр килеп чыкты. 3 комиссар архив документлары хәбәр итә. Анда без үзебезнең басмаларны язып чыктык. Инде журналга килгәнче, анда без бүтән Россия төбәкләреннән һәм инде безнең бүтән илләрдән дә документларны җибәреп, безгә үзләренең язмаларын җибәреп, аларны да басабыз. Һәм инде иң күп материал шунда безне басыла. Әмма әгәр дә халык сезнең хезмәтләрдән файдаланасы килсә, хәзер без дәүләт хезмәтләре порталына ияләндек, хезмәтләрне шуннан алабыз. Дәүләт архивы хезмәтләреннән дә біз шушы портал аша файдалана алабызмы? Иң беренче булып безнең бүгенге көндә ул портал дәүләт хезмәтләрен электрон рәвештә күрсәтү функциялары эшли. Анда иң беренче булып безнең без бирәбез, гаризалар кабул итәбез һәм инде без анда пенсия һәм стаж буенча запросларны үтибез. Иң беренче булып шуны эшне алып барачакбыз. Быел инде без үзебезнең бердәм информацион системаны аның белән бәйләдек. Образларны, менә цифрлаштырган образларны хәзер үзебезнең системада эшне бетереп киләбез инде. Без бөтенесен барлап чыгабыз.
Һәм инде киләчәктә без үзебезнең исследовательләргә, бөтен кеше була алмый инде анда, үзегез беләсез, анда персональ данныйлар да бар, анда инде безнең бар кайбер документлар үзебез өчен генә тота торган. Без исследовательләргә, безнең тарихчыларга кемгә кирәк, үзебез доступ биреп, алар анда кирип, аның белән эшләргә мөмкинчелек була дип уйлыйбыз. Дәүләт архивында татар халкының зур мирасы тупланган. Без аны барыбыз да беләбез, һәм менә татар интернетында да еш кына бер проблема күтәрелә. Татар телевидениесе, татар радиосы, язмалары халыктан ерак. Алар архивта барын беләбез, ләкин халык аларны куллана алмый, җиңел генә итеп алып. Мәсәлән, без үзебезнең дә Татар информда коммерцияле булмаган максатларда кулланыр өчен Муса Җәлилнең бердән-бер видеокадр, Муса Җәлил кергән бердән-бер видеокадрын бик күп катлар язарга туры килде архивка шушы кадрны алу өчен. Менә бу эшне ничектер халыкка якынрак итеп булмыймы? Җиңел итеп булмыймы? Ник менә цифрлашу шуның өчен алып барыла инде бу эш. Чөнки менә бүгенге көндә без хәзер бик яхшы программаны эшләп китә алдык. Менә сез әйттегез, менә Муса Җәлилнең кадрын ничек итеп табырга. Netfilm белән берлектә һәм инде безнең Мәскәүдә безнең бар кинематография институты бик көчле эшләп килә. Без аларның договор нигезендә без программа. Аларның галимнәре белән берлектә безнең аудиовизуаль архивының җитәкчесе Горохов Сергей Николаевич алар программа ясадылар. Һәм инде бүгенге көндә менә ул кадрны табыр өчен миллион мәртәбә тизрәк без аны таба алабыз. Бу программа без Муса Җәлилне мәсәлән фотографиясын кертеп җибәрәбез һәм анда безнең архивта булган бөтен хәзер бит инде без аны цифрлаштырып практически бетереп киләбез. Бик тиз итеп секунд эчендә аны таба һәм безгә китереп чыгара. Менә шундый кадрларда безнең менә бу кеше бар. Biz ул программаны инде бүгенге көндә Совет Федерацияда да күрсәттек. Һәм инде хәзер без аны зур кеше, бөтен кеше дә аны белән куллана алсын өчен күп җирләрдә рекламада ясап киләбез. Аңа доступ булачак һәм кеше киләчәктә аны любой интернет точкасы булган җирдән кирип, аннан үзенә кирәкле кадрны алу гына түгел, ул түләүле була инде, ул коммерцияле. Сүз дә юк, гос оешмаларга гына бушка була. Калган өчен үзенә нинди кадр кирәк, кисеп тә ала кеше. Һәм үзенә кисеп алып, үзе файдалана ала. Безгә ни ссылкасын ясарга кирәк инде, архивтан алынган документ дип. Бу мөмкинлек кашан булачак? Бу мөмкинлек бар, исследовательләр инде беләләр, хәзер кем инде бик пока без аны бик зур күләмдә бөтен республика буенча ачып кына бетерә алмыйбыз, чөнки әле тупланып килә бөтен документлар. Мин инде бер майдан дип уйлыйм инде, күп кешегә аны эшләй алачак дип. Бу бик яхшы яңалык. Сүз дә юк. Һәм инде калган документларда мин әйттем бит инде портал аша менә кирәкле документларны, әйтәм персональный данныйлар булмаган документларны кешеләр безнең ЯИС аша ачып карый алачаклар. Хәзер бит инде татар халкы үзенең тамырларын барлый, шәҗәрә эше төзү бик популярлашты. Һәм әйтергә кирәк, шәҗәрәне шәхси ниндидер галимнәр яисә белгечләр генә фәнни дәрәҗәсе булмаган белгечләр әзерләп тә бирә. Һәм шушы гозур белән без архивка да мөрәҗәгать итә алабыз. Архив аны җайга салды менә бу эшне ниһаять. Ни өчен архивка мөрәҗәгать итәргә кирәк дип саныйсыз? Шәҗәрәнең документларын барлау ничә сумга төшә мәсәлән халык өчен? Һәм шәҗәрәсен булдыру кешегә нәрсә бирә? Инде менә иң ахыргы сораудан башлыйм. Чөнки үз шәҗәрән белгән кеше ул киләчәктә үзенең бөтен киләчәген күз аллый ала. Һәм инде кеше нык иттереп аякта басып торасы килсә, мин ул үзенең каян чыкканын белергә тиештер дип уйлыйм. Үзенең әти-әнисен, әби бабайсын, инде туган тумачасын. Чөнки без нәрсә дисәк тә, безнең иң күп төп көчебез үзебезнең семьябызда, үзебезнең буыннарыбызда. Һәм инде мин бик шат балаларыбыз бүгенге көндә бик кызыксыналар. Без конкурсларда үткәрдек быел, балалар бик күп катнаштылар, 500дән артык эш килде безгә. Балалар аны белергә тиеш, һәм зурлар өчен бу бик зур әйбер булырга тиештер дип уйлыйм мин. Бу эшне без эшлибез. Ни өчен архивта эшләргә кирәк? Бер мәсьәлә, менә конкурсны үткәргән вакытта без урыннарны
Бүлген вакытта ул һәрбер эшне безнең тикшерүчеләр, безнең галимнәр аны тикшереп карадылар. Анда куелган документларны үзебездә карап бар микән? Һәм инде безнең менә шундый бер ни бар, татар графикс, латин графиксы, ул бит бик аерымча укыла. Аны һәрбер вязын укый белергә кирәк. Аның белгечләре бигәс. Безнең үзебездә андый белгечләребез бар. Менә шундый фактлар килеп чыкты безнең. Бер хәреф исемдә буташты, һәм алар дөрес юлга китмәгәннәр. Дөрес булмаган туганнарын туган дип чыгарганнар. Аңладыгызмы? Ул аның туганы түгел. Бу исемдә буталдылар, дөрес дәрәҗәмә итмәделәр һәм кешенең нәселе дөрес ачыкланмады. Безнең үзебезнең галимнәр, алар дөрес иттереп укый беләләр. Һәм алар укыган вакытта кул астыбызда безнең документлар булгач, алар һәрбер документны карап, барлап баралар. Безнең бөтен безнең якын тирә өлкәләр белән бик нык элемтә бүгенге көндә бар. Безгә бик тиз җавап бирәләр. Һәм инде бездә эшләүче галимнәр, алар менә күп җыелса, андый заказлар, мин аларны командировкага да җибәрәм. Алар шул архивка барып, Мәскәүгә бик күп йөрибез инде безнең архив древних актов, анда күп документлар бар безнең. Һәм инде безнең менә якын тирә башкортлар, Ульяновскта бик күп, менә Казахстанда без галимнәр таптылар, әле документлар бик күп беләбез хәзер, барып кайтасыбыз бар анда да. Шунда бөтен документны күтәреп, аларны копияларын алып кайтып, без бит кешегә аның бөтен китап иттереп эшләп бирәбез. Бу бит бер научно-исследовательский эш. Һәм инде кешегә китап рәвешендә матур обложкада ясап, без кешегә аны шулай итеп тапшырабыз. Һәм анда язылган, анда без агачкына ясамыйбыз бит ул кешегә. Без аны һәрбер нәрсә таптык, шунда копиясын куеп, кеше үзенең нинди каян китереп чыгарганны күрә ала. Менә бер нәселне, мәсәлән, әни нәселен, бер менә әти ягынмы, әни ягынмы бер генә нине алсак, без ул 10 мең тора. Инде күбрәк табасыгыз килә инде, шуннан күз аллагыз. Сүз дә юк, без аны бушка эшли алмыйбыз, чөнки инде ул безнең постановление белән шундый хезмәткә кертелгән. Түләүлек хезмәткә кертелгән. Хәзерге вакытта шәҗәрәне барлауга заказлар күп килә. Бик күп килә. Быел менә 2 артты. Былтыр 1000 генә булса, булды. Ел инде 2000-нән артык һәм заказлар әле килеп тора. Әле генә без эш күп булгач әзрәк туктап алдык, алмыйча. Чөнки инде алган эшләрне эшләп бетерәсебез бар. Быел ул 2018 елны әйтәсезме? 2018 елны, ие. Менә 2009 елда пока алмыйча торабыз, чөнки теге эшләребезне эшләп бетерәсебез бар. Һәм соңгы сорау, менә кеше архивта нидә булса документ барын ничек белә ала? Теге яисә бу архивта шәхес турында, ниндидер күренеш турында документ барлыгының ихтималын ничек ачыклый ала? Көндә безнең читальный залга мөрәҗәгать итеп була. Анда заявканы алдан калдырып, безнең архивчыларыбыз инде ул документны табып, аны цифровый копиясын читальный залга төшерәләр. Анда компьютерлар тора, шунда ул төшә. Менә зур күләмдә тагын бер мәртәбә әйтәм, менә безнең бөтен ниләрне, бөтен документларыбызның образларын теркәтеп бетергәннән соң без бөтен кешегә доступ бирәчәкбез инде анда. Бөтен кеше карый ала. Бөтен архивка булган сорауларны шы бер интернет портал аша. Ие. Безнең интернет сайтыбыз бар. Интернет сайтка да бик күп кеше мөрәҗәгать итә. Быел безнең 760 яңа пользователь килеп чыкты. Әле моңарчы бу кешеләребез безнең югы. Ул бик каты артты. Анда калдыралар, заявканы калдыралар. Һәм инде алар киләсе көнгә безнең архивчылар ул документларны аларга алып биреп, ул эш документлар белән эшне тәкъдим итәчәкләр. Сайттан киләчәктә инде без аны ачаклашакбыз. Шунда кирип инде бөтен кирәкле документ табырлардыр дип уйлыйм кешеләр инде. Персональный данныйлар булмаган. Безнең уку заллары 2 җирдә бар. Берсе декабристлар урамы, берсе 8 мартта. Анда безнең гел кешеләр бар. Ул гел тулып тора. Инде безгә читальный зал зуррак кирәк, чөнки килгән кеше бик күп. Ул интернеттан караса да, галим ул бит аңа документны тотып карау кирәк.
Анын укып бетерүү керек. Шуңа күрә безнең аспирантлар, докторлар бик күп киләләр. Чит илләрдән бик күп сораулар бар безнең. Венгрия, Турция, Польша, Германия, Норвегия, андый Израиль үзләренең нигезләрен, үзләренең шәҗәрәләрен беләсе килгән кешеләр. Һәм инде менә Татарстан АССРның аның история, тарихын өйрәнүчеләр дә бик күп, бик кызыклы темалар бар. Безнең комсомол эше кешеләрне бик кызыксындыра. Пионер вакытлары кешеләрне бик кызыксындыра. Аның буенча бик күп запрослар. Аннары безнең зур оешмалар буенча бик күп сораулар безгә җибәрәләр. Инде без булган документларны кешеләргә аерым-аерым инде җибәрергә тырышабыз. Бик зур рәхмәт әңгәмәгез өчен һәм яхшы яңалыкларыгыз өчен сезгә уңышлар телим. Бик зур рәхмәт сорауларыгыз өчен. Без бүгенге көндә бөтен кызыксынучыларны үзебездә көтеп калабыз. Матур көннәр, безгә исән имин булып, авыртмыйк, зак яшик һәм үзебезнең нигезне белеп, Ходай Тәгалә безгә киләчәктә уңышларны булсын. Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.